әлегдә югы. Единичный кешеләр, деме, бер ике там 10 кеше булсын. Алар хулиганить итә. Без менә күпме? Мин кайттым хезмәттән 84нче елда, деме? Бер тапкыр менә малайлар кем белән без бергә бәйрәмне уздырабыз. Бер тапкыр без бер кешене кимәдек. Бер базарга кирмәдек. Шулар күрә әйтергә, что менә десантниклар шулай начар үзләренә күрсәтәләр. Дөрес түгел. Начар кеше берничә дә бар. Нормально bir хезмәт иткән кешегә бер кеше без дигәне юк. Bizim riskler ne bilgen kişiler şu опять-таки острая проблема приезжих людей biz çurklardı benim yok biz көп уважаемый кişiler тырыша торган нормально итеп гаиләне алып бара торган кешеләрнең бер качан да нормаль дигәне юк. Хәр халыкта гадәтсез кеше бар. Ну, шулар күрә. Проблема bir зур бар. Яшьләр килеп монда үзенә күрсәтеп, нитеп, без внимание калдырабыз. Мен әлегдә хәбәр булды име, Пугачевта бер десантникны суйдылар. Яшь малайлар. Нәрсә әйтергә? Менә ул дагестанец име? Нәрсә ул дагестанлар начар кешеме? Әйтә алмыйбыз бит. Просто бер кеше ул начар. Шулай десантникларда бер кеше бар начар. Яшәргә аңлатабыз инде. Безнең национальность юк инде дип теге. Безнең ни чурбаннар юк, нәрсә юк. Бөтен безнең халык единый. Дип шулай аңлатабыз да, үзебездә кайсы вакытта дип теге куябыз инде барларына теге. Ну, именно теге урысча башка чужой нас не приходит своим уставом. Поэтому безнең самое главное әйтергә, объяснить кешеләргә, что мы хотим только мира и никакой войны.